Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 17 июне сишәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән www.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Тәһран Израильнең бәрелешләрне башлап Иранның атом төш объектларын стратегик урыннарына нишанга алуы һәм иранлы галимнәрне үтерүеннән соң 9-нчы ракета һөҗүмнәре дулкынын башлады. Израильнең төп берлектәше Америка Кушма Штатлары Тель-Авивка теләктәшлеген белдерде, шул ук вакытта Иранны дипломатик сөйләшүләр өстәле артына утырырга чакырды. Илбашы Дональд Трамп Иранны хәрби хәрәкәтләр дәвам иткән очракта җитди нәтиҗәләре булачагы турында берничә тапкыр кисәтте. Якын көнчыгышта киеренкелек арткан вакытта дөньяның иң зур икътисадка ия 7 иленнән торучы G7 төркеме Канадада очрашты һәм Иранның бер кайчанда атом төш коралына ия була алмаячагын белдерде. Иран төбәк тотрыксызлыгы һәм террорның төп чыганагы ди Канада, Франция, Германия, Италия, Япония, Бөекбритания һәм АКШ җитәкчеләре үз белдерүләрендә. Безнең позиция һәрвакыт ачык булды. Иран берничек тә атом төш коралына ия була алмый дип өстәде алар. Лидерлар якын көнчыгыштагы тынычлык һәм тотрыклылыкка тугрылыкларын кабатлап булай диде. Бу контекстта без Израильнең үз-үзен яклау хокукын таныйбыз. Израиль иминлеген яклаубызны кабат раслыйбыз. Шулай ук алар тыныч халыкны саклау мөһимлеген дә ассызыклады. Без Иран кризисының шишелеше якын көнчыгышта киңрәк каршылыкларны киметүгә, шул исәптән Газада утны туктатуга китерүен телибез диелде G7 белдерүендә. АКШ илбашы Дональд Трамп якын көнчыгыштагы киеренкелек сәбәпле дүшәмбе көнне G7 саммитында катнашуын иртә тәмамлап Вашингтонга кайтып китте. Билгеле сәбәпләр аркасында мин иртә китәргә мәҗбүрем дип әйтте ул журналистларга. Моннан алда Трамп Израиль белән Иран арасында киеренкелек арткан вакытта Тәһран халкына кичекмәстән эвакуацияләнү киңәше бирде. Ул социаль платформада Иран мин тәкъдим иткән килешүне имзаларга тиеш иде. Бу зур хата һәм кеше гомерен исраф итү. Ачык итеп әйтәм, Иран атом төш коралына ия була алмый, мин моны күп тапкырлар сөйләдем дип язды һәм һәркем Тәһраннан хәзер үк китсен дип өстәде. Израиль полициясе медиа оешмаларының Хайфадагы офисларына баскын ясады. Араларында Төркиянең TRT гарәпчә каналы да бар. Шиктән тыш уңчы милли иминлек министры Итамар Бен-Гвир күрсәтмәсе белән тормышка ашырылган баскыннарда иҗат төркемнәренең җиһазлары тартып алынды. 15 июньдә Иранның җавап һөҗүме вакытында Хайфадагы нефть объектларына ракета төшү мизгилләренең турыдан-туры эфирда күрсәтелүеннән соң милли иминлек министры Бен-Гвир дәүләт куркынычсызлыгын сәбәп итеп күрсәтеп медиа оешмаларына карата кискен чаралар күрергә чакырды. Зыян күргән объектларда эшчәнлек әле һаман туктатылган хәлдә. Мәгълүмат чараларына карата кертелгән цензура аркасында киеренкелек арткан чакта журналистларны сорау алуга чакырдылар. Фәләстинле вәкаләтләрдән алынган мәгълүматларга караганда дүшәмбе көнне Рафахта АКШ кул астындагы Газа гуманитар ярдәм вакыфының ноктасына Израиль көчләре ут ачты һәм нәтиҗәдә кимендә 50 фәләстинленең гомере өзелде. Медицина хезмәткәрләре Израильнең бәхәсле яңа тарату системасы кысаларында азык-төлек алырга дип килгән 200 кешенең исә яралануын белдерде. Израиль май ахырыннан бирле ярдәм нокталарына 300дән артык фәләстинлене үтерде, якынча 3000 кешене яралады. Фәләстинле вәкаләтлеләр 2023 елның 7 октябреннән бирле дәвам итүче геноцид сыйфатындагы һөҗүмнәрдә гомере өзелүчеләрнең 55400дән артуын җиткерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Русия һәм Украина Истанбулда төзелгән соңгы килешү кысаларында гомере өзелгән гаскәриләрнең мәетләрен 5нче тапкыр алмашты. Мәскәү 1248 Украиналы хәрбинең гәүдәсен тапшырды, Киев исә 51 рус гаскәринекен. Шулай итеп, бүгенгә кадәр тапшырылган җиназалар саны Русия ягыннан 6060-ка, Украинадан 78-гә җитте. Ике якта бәрелешләр дәвам итүче мохиттә әсир алмашу һәм яралыларны ашыгыч рәвештә күчерүнең дәвам итүен раслады. Конфликтка карамастан хезмәттәшлек итү зәгыйф булса да әһәмиятле элемтә каналы. Парижда оештырылган 55-нче халыкара авиация күргәзмәсендә ачыкланган килешүгә караганда, Төркиянең саклану сәнәгате ширкәте Байкар белән Италиянең авиация компаниясе Leonardo алдынгы технологияле системалар җитештерү өчен уртак омтылыш корды. LBI Systems исеме астында эшчәнлек алып барачак инициативаны танытуда Байкар җитәкчесе Сәлчук Байрактар чыгыш ясады һәм Төркиянең саклану сәнәгатендәге алгарышын ассызыклады. Leonardoның башлыгы Роберто Чингалани исә Ауропаның дроннар мәсьәләсендәге җитешсезлегенә игътибарны җәлеп итте. Җитештерү процессының тиз арада башланачагы белдерә. Ел ахырына кадәр Италия флотының очкыч йөртүче корабларына бу яңа буын кешесез һава аппаратларын урнаштыру көтелә. Әлеге адым Ауропаның саклануын һәм НАТОның көнчыгыш флангын ныгытуны максат итеп куя. Истанбулдагы Богазычы университетында якын көнчыгышта глобаль көндәшлек турында халыкара конференция башланды. Анда сәүдә шелтәренең яңадан формалашуы һәм хәзерге халыкара үзгәрешләр турында фикер алышулар уза. Зур дәүләтләр ярышы һәм якын көнчыгыш, сәүдә юллары һәм шелтәрләрнең яңадан төзелүе дип аталучы 2 көнлек конференциядә Төркия, Австрия, Германия, Кытай, Русия, Иран, Катар, Бөекбритания һәм Франциядән килгән академиклар, стратеглар һәм тикшерүчеләр катнаша. Конференциянең беренче көнне якын көнчыгышта зур дәүләтләр ярышының тәэсире һәм империя мирасы турындагы фикер алышулар белән башлана. Шулай ук сәүдә юллары һәм Һиндстан, Русия һәм Кытайның халыкара сәүдәдәге роле турында сөйләшүләр көтелә. Ауропаның позициясе һәм аның стратегик бәйсезлеге турында да дискуссияләр булачак. Икенче көндә якын көнчыгышта стратегик берләшүләр, региональ тырышлыклар һәм глобаль стратегияләр, шулай ук дөньяда һәм төбәктә үзгәрешләр, яңа глобаль тәртипләр турында сөйләшүләр булачак. Австралия галимнәре баш мие дулкыннарын махсус баш киеме аша укып, сүзләр һәм җөмләләргә күчерә торган ясалма акыл моделен эшләп чыгарды. Ачыш медицина фәненә яңа юнәлеш бирер дип көтелә. Бу модель бары танып белүдә кыенлык кичерүчеләргә генә ярдәм итеп калмый, ә кешеләрнең компьютерлар белән аралашу ысулларын да үзгәртергә мөмкинлек бирә дип хәбәр итә Австралия тапшыру корпорациясе. Бу яңа ясалма акыл моделен Сидней технология университетының ясалма акыл үзәге белешләр уйлап таба. Модель электроэнцефалограмма аша баш мие сигналларын тирән өйрәнү ысулы белән сүзләргә тәрҗемә итә. Әлегә моделнең сүзләр һәм җөмләләр күләме шикле. Тикшерүчеләр аны тагын да яхшырту өчен, башлык киеп текстлар уку өчен эшкә тагын да күбрәк кешене җәлеп итә. Алар бу технологияне ике кеше арасында аралашу өчен дә кулланырга ниятли. Галимнәр биологик сигналларда очраган үзгәрешләрне эзләү белән күптән шөгыльләнә, ләкин ясалма акылның баш мие дулкыннарында моңарчы табылмаган үзгәрешләрне таный алуы ачыклана. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү. Саха-Якутия Республикасының башкаласында халыклар дуслыгын, мәдәни мирасны һәм милли традицияләрне гәүдәләндерүче иң якты бәйрәмнәрнең берсе 25-нче федераль Сабан туе узды. 14 июнь көнне Бөтендөнья татар конгрессы 29 субъекттан татар милли мәдәни оешмалары вәкилләрен бергә җыйды. Көн дәвамында Сабан туйда якынча 50 мең кеше катнашты. Бу бәйрәмнең киң колачлы һәм халык тарафыннан яратылып үткәрелүе
үткәрелүен күрсәтә дип хәбәр итә Бөтен дөнья Татар конгрессы матбугат хезмәте. Кунаклар өчен төрле чаралар оештырылды. Бәйрәм кысаларында театраль номерлар, осталык дәресләре, түгәрәк өстәлләр, традицион бәйгеләр һәм спорт ярышлары узды. Төп сәхнәдә танылган артистлар һәм музыкаль коллективлар катнашында зур концерт булды. Түбән-Кама районы ярдәме белән Сабантуй мәйданында уникаль татар утары да булдырылды. Бирдә кунаклар халык һөнәрләре, милли ризыклар һәм татар көнкүреше белән якыннан таныша алды. Сабантуйның абсолют батыры булып Татарстан көрәшчесе Радик Сәләхов калды. Келәмдә батырның иңнәренә сарык түгел, ә булан салдылар. Сабантуй сәхнәсеннән Татарстан рәисе бүләге Лада Гранта машинасы ачкычы тапшырылды. 2025 елда Сабантуйын 45 чит илдә үткәрәчәкләр. Бу хакта Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев хәбәр итте. Безнең активистлар, мөхтәриятләр Бөтен дөнья Татар конгрессы һәм Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән якынча 4000 Сабантуйы үткәрә. Без юкка гына Сабантуйы планета буйлап бара дип әйтмибез. Россиядән читтә бәйрәм быел безнең үзәкләр эшли торган 45 илдә уздырыла диде ул. Мондый илләр арасында Таиланд, Үзбәкстан, Азәрбайҗан, Австралия, Төркия, Финляндия бар. Санап үтелгән дәүләтләрнең кайберләрендә Сабантуйын беренче тапкыр уздыралар, ә кайберләрендә Сабан бәйрәме күптән инде традицион чарага әверелде дип билгеләп үтте Шайхразиев. Дубайда Сабантуена ел саен 2-2,5 мең кеше җыела. Быел анда 4000гә якын кунак бар иде. Сабантуе берничә дистә ел дәвамында үткәрелә торган илләр бар. Мисал өчен 100 ел элек татарлар күчеп килгән Австралиядә, Төркиядә, Финляндиядә бу илләрдә Сабантуе безнең өчен горурлык булды диде ул. 12 июньдә Татарстан хаҗиләре Казанга кайта башлады. Габдулла Тукай исемендәге халыкара аэропортта иртән иртүк аларны хаҗ операторы вәкилләре, якыннары, дуслары һәм гаилә әгъзалары каршы алды дип хәбәр итә Татарстан Диния нәзарәте. Беренче булып туган җиргә Казый, Ютазы районы имам мөхтәсибе Марат хәзрәт Мәрдан җитәкчелегендәге хаҗиләр төркеме аяк басты. Аннары кич белән 168 хаҗидан торган тагын 4 төркем кайтты. Дум хаҗ рәсми операторы ярдәмендә хаҗ кылган соңгы төркем Казанга 21 июньдә кайтып җитәр дип көтелә. 2025 елда рәсми оператор аша Татарстаннан 1800 кеше изге урыннарга китте. Барлык хаҗилар да юлларын уңышлы башкарды һәм үзләрен яхшы хис итә. Хаҗ вакытында аларны шәригать хокукын һәм гарәп телен белгән тәҗрибәле җитәкчеләр һәм сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан беркетелгән 20 табиб озатып йөрде дилә хәбәрдә. Татарстан 2024 ел йомаклары буенча Россия төбәкләре арасында халыкның керемнәре буенча 10-нчы урынны алды. Росстат мәгълүматларына нигезләнгән тикшерүне РИА Новости агентлыгы экспертлары үткәргән. Узган елда Татарстанда товарлар һәм хезмәтләрнең фиксацияләнгән җыелмасы бәясенә медиан керемнәр нисбәте 2,40-ны тәшкил иткән. Төбәктә хәерчелек чигендәге халыкның өлеше 3,8%-ка тигезләшкән, ул бер елга күчеп исәпләгәндә 0,8% пунктына кимегән. Татарстанның күршеләре Ханты-Манси автономияле округы Югра 10-нчы урында, Мәскәү өлкәсе 11-нче урында. Рейтингның лидеры Ямал-Ненец автономияле округы, анда медиан керемнәр һәм фиксацияләнгән куллану җыелмасы нисбәте 3,94-ка тигез. Икенче һәм өченче позицияләрдә Ерак Төньякның тагын 2 төбәге – Ненец һәм Чукот автономияле округлары. Мәскәү 5-нче урынны алган, Санкт-Петербург 8-нче урында, Магадан, Сахалин һәм Мурманск өлкәләре рейтингның 4-нче, 6-нчы һәм 7-нче баскычларында урнашкан. Рейтингның абсолют аутсайдеры Ингушетия, анда медиан керемнәр һәм фиксацияләнгән куллану җыелмасы нисбәте 1,13. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруны әзерләгәндә Интертат электрон газета, Татар информ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре.
Bularni bilasizmi? Türkiye'de birinci siyasi saylovning 1909 yılda o'tkazilganini bilasizmi? Türkiye'de siyasi partiyalar qatnaşkan birinci saylov 1908 yılda Osmanlı İmparatorluğunda ikinci konstitutsiya e'lon etilgandan so'ng o'tkazildi. Bu tövgü tapqır iki partiya qatnaşkan saylov bo'la. Konstitutsiyali monarxiya ketirgan erikde xalq saylovlarda bek siyinib, dardlanib qatnaşa. Ул vaqtda saylovlar hozirgi kebek bir kunda o'tkazilmay, natija yasaw uchun bir necha oy kerak bo'la. İki etaplı o'tkazilgan ham iratlar gına saylov ham saylanu huququna ega bo'lgan Osmanlı shirindagi saylov sistemasi Türkiye Cumhuriyetinde de uzoq vaqt qo'llanıla. Cumhuriyet eli e'lon etilmaganda 1920 yılning 28 iyunida ikinci chaqirilish xalq ishonchchilarini belgilaw uchun o'tkazilgan saylov Türkiye'nin birinchi umum saylovi bo'la. Şuluq yılının 29 oktyabrında Cumhuriyet e'lon etilü bilen Mustafa Kemal Atatürk birinci ilbaşı bulup saylana. Birinci siyasi partiyalar tüzü ham saylovlar o'tkaru dünya illeri bilen şağıştırganda so'ngra qolgan bolsa da, Türkiye Cumhuriyeti xotin qizlarga saylov ham saylana alu huquqi bergen lider illerinin birisi bo'la. Mustafa Kemal Atatürk 1930 yılda yerli saylovlarda xotin qizlarning da qatnaşuын ta'min etdi. Lakin Türk xotin qizlari saylov ham saylanu huququna tip kanunga kiritilgan o'zgarishlar bilan 1934 yılda ega bo'la. Şulay etib 1935 yılga umum saylovlarda namzat bo'lgan 18 xotin qiz xalq ishonchchisi etib saylana ham parlamentga kira. Bularni bilasizmi? Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зări и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Gider Radio Cumhuriyet Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu.
Мактарам таңышар. Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programı her gün Türkiye hem Kazan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqınның 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt-dinna.com internet adresi aşı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qo'shimchasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshula. Yorta saatlik topshularımızdan qabatlawun Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:ortada 42 daraja kunchig'ish yo'nalishdagi Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilan 3 tapqır w.trt-dinna.com internet sahifasi aşa What West radio kanalidan tinglayalasiz. Әлегә biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuv qadar.